Кай чагында, урта казанда кайнап та, күңелләр генә түгел, хәтта күзләр очрашмаган вакытлар да була. Бүген танышырга ниятләгән гаиләбез андый очракларның искәрмәседер мөгаен. Мәшһүр Камал театры сәхнәсендә Татар моңы телевизион яшь башкаручылар конкурсында гала концертта чыгыш ясаганда Рафил белән Илмира бер-берсенә бөтенләй игътибар итмиләр. Ә менә бераз вакыт узгач, аларның гаилә учагының башлангычы да, иҗади тормышларының башлангычы да нәкъ менә шул вакытта юл башы булганлыгын инде төшенәләр. Мин үземне беренче тапкыр Камал театрына килеп керүемне дә Татар моңы фестивале белән бәйлим. Татар моңы фестивале ничек безнең тормышка кагылышлы дигән сорау туа икән, монда инде җавап бирергә була. Безнең Халәҗевтем Илмира белән беренче очрашуыбыз шушы Камал театры бинасының үзәгендә, сәхнәсендә Татар моңы фестивале барган очракта булган. Мин аны хәзер булган дим, чөнки без аны менә искә алып хәзер уйлап утырабыз, карап утырабыз, альбомнарны карыйбыз ул чордагы. Без анда икебез хәтта янәшә басып торган мизгелләр бар. Ләкин менә шушы фестивальдән без бер-беребезне хәтерләмибез. Мин килдем дә шунда 11нче елны иң яшь башкаручыларның конкурсантларының берсе мин идем. Миңа анда 15 яшь иде. Шул вакытта сәхнәдә ничек карашлар кисешмәде икән? Бәлки аныкы кисешкәндер. Ул бит миннән улырак, бәлки аның теге кызларны күзләп йөргәндер. Ә минем андый максатымда, андый теләгемдә юк иде. Мин әле Орча педагогик көллияте шәкерте ул чорда. Мин ул чакта әле өйдән, авылдан чыгып кына киткән. Мин әле ниндидер бер төрле ирекнең рәхәтен тоя башлаган гына вакыт. Шуңа күрә мин әле ул чагында кемнәргәдер күз атып йөрү, мин хәтерләмим дә алай дип. Кемнәргәдер. Ә бигрәк тә монда Казанга килеп Камал театрына беренче тапкыр аяк баскан җегеткә иң беренче Камал театрын күзләү якынрак булгандыр. Һәр почмагы меңнәр өчен истәлекләр тулы урын. Шушы ике йөрәк эчендә хатирәләр җитәрлек биредә. Насыйп иткән сөюләрен җырларында мөгъҗизага тиңләгән Рафил белән Илмираның кавышу юллары да спектакль сыман үрелә. Дөресрәге, егет бар осталыгын эшкә җигеп, кызның йөрәген яулау сәхнәсен ниятли. Илмирага бераз гына театр уйнадым инде мин, дигән иде Рафил. Шушы спектакль шушында булгандыр инде. Әйдә беренче спектакльне, беренче театрны искә алыйк әле. Беренче театр инде улла булса, шушы институтның беренче таш коридоры безнең укый торган, без белем ала торган бүлмә кабинетның каршында булды. Мин инде староста булгач, лаборантлар белән минем элемтә тагыз иде. Анда безнең Гөлназ исемле бер кыз эшли иде ул чагында. Шуннан күреп алдым, аларның бергәләп ашханәгә барган чакларын күреп алдым да инде Гөлназга бер кисәтеп куйдым инде. Ничек тә булса, юлыгызга бер аркылы төшәргә туры килер сезнең дип. Һәм шулай булды да инде бер мизгелдә аларның безнең тирәдән үтеп барганын күреп, каршыларына чыгып, менә шунда беренче тапкыр очрашу, беренче тапкыр сөйләшеп китү булды инде. Очрашкан вакытта барыбер менә уртак уку йорты бит инде. 3 ел очраштык дидегез. Әле 1 ел Илмираны көтеп тә торгансың икән, укып бетергәнен. Ул чордагы күңелле хәле. Минем беләсезме нәрсә истә калган? Мин укыган вакытта Казанда минем туганнарым бик күп. Әнинең апаларында тордым. Рафил торды туай торакта. Һәм иренмичә көн сайын диярлек шәһәрнең икенче читенә килә иде машина белән. Без бергә киләбез. Минем паралар беткәнне көтеп тора да мине кич буен илтеп куя. Мин әйтәм, шул хәтле иренмәгән икән, 3 ел буе шулай йөрде бит ул. Ниһаять, карашлар һәм хисләр, йөрәкләр кисешкәч, шушы Камал театрындагы тәүге күршүләрне дә искә алыйк инде. Камал театрындагы спектакльләргә йөри башладык без шушы укыган чорларда. Әле аның шул ягы бар. Мин театр факультетында укыгач, мине ишектән кертәләр. Студент билеты белән. Ул минем белән килә. Мин үземне тизгенә күрсәтәм дә сөйләштергән булып, ишектәге ханымнарны Илмира үзенең студенческийын булай алып кына күрсәтә дә, ачып күрсәтмәй инде. Анда бит вокальное отделение дип язган.
Шуңа күрә, алар бәйләмәгәндә булыр иде инде. Ләкин мин алдан уйлап киләм инде моны. Монда инде менә кирип утыргач, мондый йомшак кәнәфиләргә урын булган очракта, мәсәлән, билет сатылмаган урыннар булса, монда утырыгыз дип тәкъдим итәләр иде. Билет булмаганда, зал шыгрым тулы булганда, без менә шул баскыч буенда, менә сәхнә каршында баскыч буенда жиналып утырып карый идек инде. Үзенә күрә бер романтика. Үзенә күрә бер романтика, ләкин анда бит спектакльне карау, аның монда килү, монда шушы тәнәфес вакытында чыгып ниндидер әңгәмә кору, аралашу, спектакльдән соң ниндидер фикерләр алышу һәм менә шушы фикер алышуларда да безнең карашларның туры килүе, безнең фикерләрнең туры килүе, тормышка булган күзаллауларның туры килүе дә үзенә күрә бер төрле якын айткандыр дигән фикердә мин. Син менә кайсы сыйфатларны игътибар итә идең Рафилның ул чакта? Менә шушында җайлы гына урыннарга, кырыйда гына булса да утырып спектакль караганда. Мин һәр вакыт, ул вакытта да, хәзер дә аның миңа карата мөнәсәбәтенә һәм ничек сөйләшүенә карап, аның сөйләмен тыңлап, шаккатып, шуңа хозурланып утыра идем. Мин әлдә шулай ул бер кая нәрсәдер сөйлисә, яки телевизордан тапшыруын карасам, кеше янында нәрсәдер бик зурлап, матур итеп сөйләп торса, мин авызымны ачып, әле дә сыкланып, тыңлап утырам. Чөнки мин аның хәтле булдырам. Алайса өйдә шулайрак итеп сөйләшеп карарга кирәк. Әйе. Без менә шул 3 ел тирәсе очрашып йөргән вакытта мин Гөләң әйтә идем, минем сиңа кияүгә чыгасым килә дип. Әйе, җанлап. Әйтәдер инде? Әйе. Рафил. Әйткән чаклары булды инде. Хәтерләмисеңме? Юк, хәтерләмим дип әйтмим инде. Теге Илмира беренче адымны ясады дип әйтү дөрес булмас. Ул инде шул әйткәнемчә җайлап килде. Мин теге тормышта үземне романтик дип санамыйм. Мин романтик кеше түгел, мин реалистрак. Мин теге һәрбер әйбергә җирдәнрәк карарга тырышам. Күктән түгел һәм күп очракта теге кырысрак та карыйм. Менә ул гади генә әйбер булырга мөмкин. Ләкин мин аңа бик четерекләп карыйм кайбер мәсьәләләргә. Шуңа күрә бу очракта теге ничек дип әйтим инде. Хыяллануны Илмирага калдырасың. Хыяллануны мин Илмирага күбрәк калдырганмындыр. Мин инде барыбер дә менә шушы җирдәге мәшәкатьләрне, җирдәге мәсьәләләрне шишу белән шөгыльләнгәнмендер дип уйлыйм. Мин әле дә шулай. Хәзер дә шулай. Хыяллануны күбрәк гүзәл зат карамагына калдырам дисә дә, ир-егет күңелендә максат дәрәҗәсендәге хыялларга ирек куя. Рафил хисләнеп, һавадан йолдыз чүпләп йөрүчеләрдән түгел. Аның юлы гаиләсен бәхетле итү юнәлешенә көйләнә. Менә монда инде дөрестән дә алма пеш, авызга төш дия алмыйсың. Торыр җир, төпле хезмәт урынын кайгыртуда кирәк. 70 төрле һөнәр иясенә әвереләсең. Тормышта ир-ат гаилә башлыгы буларак бөтен нәрсәне 100% кына да 150% контрольдә тотарга тиешме? Ул теләсәң дә эшләп бетереп булмый торгандыр аны. Бар шундый эшләр, менә аны Илмира башкарырга тиеш. Мин аңа тыкшынмыйм, мин аңа тотынмыйм. Мин аны контрольләмим, менә ул өлкәне. Ул аны үзе белеп эшли, үзе белеп башкара. Менә бу очракта минем контрольләү дөрес тә булмый. Теге аның инде гади халыкта әйтә торган сүз дә бар, хатынша дип, хатыншаланып бетергә ярамыйдыр. Шул, мәсәлән, гаилә бюджетына килгәндә, ул минем өстә. Акчаның каян кергәне, аның кая чыкканын мин контрольләп торам. Гаиләдә акчаның һәр вакыт булуы минем өстә, каян кирүе, каян чыгуы, квартплатага түләү, тегесенә түләү, мысына түләү. Ләкин икебез дә беләбез акчаның кая икәнен. Кирәк чакта Илмира әйтә дә ала, мин менә шуңа чаклы акча алдым. Хуҗабикә роле ничегрәк, Илмира? Оста хуҗабикә түгел, инде мин безнең теге өйдә хәзер бала булгач, атна урталарында без гадәттә өйдә, атна ахырында без инде гел эштә. Шуңа күрә минем әни атна саен чалудан килә, хаятны карый. Әни безгә бер атнага ашарга пешереп калдырып китә дә, без шуны атна буе ашап, рәхәткә генә чыктык. Шуңа күрә теге миңа ниндидер пешерү әйберләре бик теге еш эләкми дисәм дә була инде. Безнең гаиләдә теге ничектер без камыр ризыкларына бик өстенлек бирмибез, ә менә теге салат ише,
Нәндидер теге закускаларны шундыйга бик исебез китә инде. Чәй яратабыз инде без, Рафил бик аңа бәрәңге булса, чәй булса аңа булды. Шул җитте аңа. Шуңа күрә миңа ул яктан бик җайлы. Нәрсә әзерләсәм дә шуңа риза булып, шуны ашый инде ул. Әле дә салат ясарга ният иткәнсең, ахрысы? Әйе. Бу салатны без бик яратабыз. Мин инде аның үземчә теге аля Цезарь дим. Аны җиңелчә генә теге рестораннардагы кебек булмаса да, үземчә көйләп, үземчә ясап куйгалыйм инде. Миңа булсын тиз, тәмле һәм теге Рафил шуны яраткач, мин беләм инде аңа нәрсә кирәген. Рафил үзе булышамысың хуҗалыкта менә бу ашы тирәсендә син илгер алмасаң, я синең каядыр чыгып китәсе булса, барасы булса, Булыша. Син әйт кенә ди ул. Аңа әйтсәң, минем шунда барасың бар дисә, яхшы, бар. Син миңа әйт, кая барасың, ничәдә, мин үз эшләремне көйләп куям да, калганын син үзең кара ди ул. Һәм шулай торып җайлашып бетәбез инде без. Синең мәхәббәтне әти-әниләрең аңлап кабул иттеләрме? Аллага шөкер, ул яктан беренче караштан ук, беренче күрешүдә ук алар аны бик якын иттеләр. Әле менә минем әти Салават абыйның шын фанаты, кичкенәдән мин 4 яшемнән бирле мине ел сайын Салават абыйның концертына алып барганнар. Әти белән әни әйтә инде теге менә бер тында алмыйча ди, менә авызын ачып карап утыра идең ди. Һәм шуңа күрә Рафил белән танышкач, Рафилне әти-әни белән таныштыргач, әтигә инде әйткәч, Салават абыйның укучысы, без теге бик алар тыгыз аралашалар дигәч, әтигә инде Рафилдан да якын кеше аларның төн буе сөйләшеп утырырга темалары табыла иде. Теге шул яктан бик җайлы булды миңа. Минем шәкертләрем берсеннән берсе яхшы, алар инде хәзер күбесе миңа акыл бирерлек дәрәҗәдә. Рафил белән бигрәк тә без нык якыннар, чөнки минең киңәшенә бик мохтаҗ. Күп концертларда инде ул минем ассистент, ул ярдәмче, киңәшче. Бер сүздә, икебез дә бер фикердә. Шуңа күрә алар минең мәңгелек укучыларым да һәм мәңгелек дусларым да булып калачаклар, Алла бирсә. Алар чөнки мин яратам тырыш кешеләрне. Алар тырышлар, алар булганнар, алар әле шунда җигетләр дип әйтәсе көннәребез алда әле безнең. Рафил инде кичкенәдән бөтен эшне эшләп, бөтен җиргә булышып, акны караны аермыйча барысындагы ярдәм итеп, безгә дөресен әйткәндә аларга киңәшлек булып үсте инде ул. Менә бу иҗатка тартылуы, сәнгатькә тартылуы бар, үзенә юл ярып чыгып китүе дә бит әле аның, бер баланың. Ансы Рафилнең үзенең тырышлыгы булды инде. Әгәр дә балалар үзләре эшләргә, яшәргә, укырга, теге нинди юлда йөрергә теләүләрен әти-әнигә өйрәтеп булмый. Әгәр дә үзләренең башларында булмаса, үзләре яхшы киңәштә, яхшы акылда, яхшы фикердә булмасалар, теге biz аларның атларында сенәк белә көрәк кенә. Мин шәһәр кызы булгач, мин барыбер ничектер куркытып түгел, әмма әйтеп куйганым әйтәм. Мин мәйтәм шәһәр эшен генә карап йөрим, менә мин мәйтәм посудаларны җуа алам, тегесен пешереп куя алам, монысын пешереп куя алам. Мин мәйтәм нәрсә эшли алам, шуны эшлим. Шуңа күрә алар аны теге бик аңлап кабул иттеләр һәм теге миңа карата ниндидер негатив караш сизмәдем дә бүгенгә кадәр. Ул яктан бернинди дә ни юк. Шул менә мәсәлән кас суyu. Кас суюны бит инде Илмираның гомумән күргәне юк аны. Шуңа күрә әниләр аңа борчымыйлар да. Аңа әйтмиләр дә, әни, мәсәлән, ул вакытка туры килеп кайтабыз икән инде авылга, әни әйтә инде. Кызым, син ашларны пешереп, тәртипләп тор. Менә күпмедер сәгатьтән соң без төшке ашка керәбез, өстәлләрне хәстәрләп куй, бетте. Илмиринаны барысында тәртипләп тора. Алар инде хатын кызлар белән, анда үз белгәннәре белән үзләре маташалар инде. Әни роле синең өчен, синең тормышыңа нинди яңа төсмерләр өстәде? Әни ролен мин бик озак көттем. Менә бала тугач, кешеләр теге мәҗлесләргә барасың, концертларга теге еш чыкмыйдым бит инде мин.
Кешеләр әйттеләр, эй, тизрәк өйдән чыгып китәсең киләдер инде, концертларга барасың киләдер инде, җырлыйсың киләдер. Мен әйтәм, менә мин теге кичкенәрәк вакытта әле ул теге, менә әйтәм, хәзер бер кая да чыгасым килми. Менә өйдә генә утырып, аның үскәнен күреп, һәр көнне ниндидер теге яңа һөнәрләрен күреп, өйдә торасым килде. Мен әйтәм, минем бер кая да барасым килми. Шул хәтле һәм теге әйтәләр бит, Аллаһ Тәгалә ишетә ул дип әйме. Хәятка 9 ай булганчы мин өйдән чыга да алмадым. Ул шул хәтле менә теге миңа бәйләнгән иде. Теге әни белән кыз бәйләнеше белән әйме, теге бер кая да чыгып китә алмый идем мин. Менә миңа шул хәтле рәхәт иде. Мен әйтәм, озаграк булсын инде шулай дип. Бала әти ишендә, әни ишендә бәгыр җимеше. Ничек кенә бурсак та. Ишектән килеп керүгә әти генә дип тора кызым. Менә шундый кызлы булу. Аны көтү мизгелләре. Нан аңлатып булмый ул хисләрне. Хаятның үз вакыты булган. Аллаһ Тәгалә тарафыннан билгеләнгән. Үз вакыты булган. Нечкә күңелле әтине үз киенә биетәдер инде, бәләкәй генә булса да. Мин инде ничектә кырысрак булырга тырышам, барыбер. Әти кеше буларак теге Эльмира инде барыбер да көйли әни кеше бит инде ул. Мин инде ничек булса да, мәсәлән, шул ук хәзер замана балаларының bir шире бит телефон име, телевизор. Ул бит даулап сорый. Мин катырак әйтәм инде. Әйтеп куям да, Эльмира әзрәк кешелтәли инде мине. Ник кат әйтәсең дип. Шунсыз да булмый инде. Мин теге үзем аңлыйм. Гаиләдә барыбер бер төрле Үсте кидеп кенә торып булмый бит инде. Булмый. Чөнки теге үземнән беләм, ул якка безнең әни катырак булды. Мен инде сизәм дә теге сүз дә юк, Эльмира да гел үсте дип тормый, урын белән ул да нитә белә, ләкин мин хаятны куркып торсын димим. Мен менә шуның белән хөрмәте булсын. Менә әти кайта хәзер. Бу әтинеке. Менә шундый ни булсын дип тырышам инде үземчә. Әти сүзенең нәрсә икәнлеген, аның кадерен аңлап үстерергә тырышасыз инде. Чөнки тормыш иткәндә әти сүзе бит кирәк. Шат, көләш елмаюлы йөз артына яшеренгән кылдан нечкә күңел. Җан бәгыргә үткән көтүләр дә сыза аны, табышлар да, көенеш, сөенешләр дә. Кешенең рухи халәтенең көзгесе, чынбарлыгы күңел кылларында. Эльмирага әйтә торган булгансыз икән үскәндә, кияүгә чыккач ни эшләрсең инде син дип. Нигә алай дип әйттегез икән? Эльмира бит инде бер туктаусыз музыкаль мәктәптә булды, конкурсларда булды, укыды. Шуңа күрә әзерләшергә, нәрсәгәдер өйрәнергә вакыты да булмады. Әйтәдер инде, кияүгә чыккач кызым нәрсәләр генә эшләрсең, ничекләр генә пешерерсең икән дип. Аллага шөкер, миннән дә әйбәтрәк әзерли әне. Оныкны ничек бүлешеп бетерәсез соң? Онык минеке, Хаят минеке, туганнан бирле мине. Карашам, туганнан бирле мин шушында. Теге ял көннәре җитте исә, мин монда. Бүлешәбез. Оныкны бик яратабыз, без аны көтеп алдык. Бик төпле кеше булып чыкты Рафил, бик тормышчан булып чыкты, бик акыллы, уйламыйча бер сүзендә әйтә торган кеше түгел ул. Әби бабай дип кенә тора. Алай ук булыр дип тә уйламаган идем, ләкин без уйлаганнан да артыграк булып чыкты. Аллага шөкер, шундый кеше эләккәненә бик куанабыз. Эльмира бәхетледер дип уйлыйм инде. Андый ир эләккән кеше бәхетле була. Яши барысында йөренәсең, аңлыйсың, пешермәгән киш ашамаганнар да әле. Шулай итеп ашадым, мин аның үзенә дә шулай дидем.
pişirmeye ki iş aşasız bir gün, ikinci günü pişir başlıyorsunuz diyeyim. Ustarasın şöyle bir gayipte tapmayayım. Bütün işinde şeyler Allah'a şükür. Biz mana din ahilleri bilen de meclislerde de köp bulgaç, mana onlarning va'zlari da kulakka kira. Adam balası bu dünyada mesela sen uylanasın iken, kuyovga chiqasan iken, min baxtli bulam deb uylanirga tegish tug'ilsin. Mana men onu baxtli etam deb uylanirga tegish. Shundan shusha o'ylarni o'ylab olam da endi to'xtali deb qo'yam endi yolg'ishroq bo'lmadim ekan. Mana u vaqtda men sabırroq etirga tirishim, narsalar aytmasga qolarga tirishim endi. Ilmira o'zida tege u narsadir aytadi unta, tege o'pka saqlab uzoq yurga yaratmaymiz ikimizda. Әзердә булды, әдигәнче. Әйе. Нәрсәдер салдык инде без? Бик җиңел һәм тиз әзерләнә. Монда инде без кәбестә листи салат дип әйтгәндәйме, тавык ите, помидор черри һәм аз гына сыр сибәбез дә, сухарик куябыз. Һәм шуны соус цезар белән заправлять итәбез дә, битте китте. Менә матур да, тәмле дә. Сабина үскәнме? Ул үскәнгә карамыймы? Үскәдем. Шулаймы? Сезнең үз җырыгыз минем үз җырым дигән. Илмираңа, хәяткә кайткач, шулай тәмләп чәй эчкәндә, рәхәт кенә итеп, бер генә куплет нинди җыр җырлыйсың? Сәйяр Хәбибуллин иҗат иткән җыр ул диме кызым? Изләдем, бәгърем сине. Дуэт. Әйдә. Ярыймы? Әйдә. Күп кышкыра сирәк кенә, сагынуын сөйләп кенә. Килсәң иде иркәм яныма, көлемсерәп кенә. Эзләдем бәгърем сине, еллар буе тилмереп, туймасак мәңге туймас. Күзләрем сине күреп. Рафил белән Илмираның иң тугры тамашачысы мөгаен Хаяттыр инде. Әти-әниләрдән кала. Иң беренче Хаят инде. Иң беренче безнең җырларны ул ишетә, ул тыңлый. Шуннан ул үз сүзен әйтә, бу җыр тыңларлык булганмы, тыңларлык булмаганмы? Җырлыйбыз кызым, җырлыйбыз. Узагырак тыңлап бирсә инде, тыңларлык булган дип саныйбыз инде. Берәр генә тыңлап ташласа, Юк, юк дип әйтә ул. Көттереп тормыймы кызым? көттереп тормый, ошатмаган җырын шунда әйтәмесе кирәк. Иҗатка да йогынтысы бар инде Хаятта. Әй. Тормышта баш ватырлык мәсьәләләр шактый була бит инде ул. Кайсы бер сорауларга җавап табып бетерә алмыйсың, кайсы берсенә белсәң дә әле ул син уйлаганча килеп чыкмый. Менә шушындый сорауларга ничек җавап табып бетерергә икән? Мин уйлаганча килеп чыкмаганнарына баш ваткыч тапшыруындагыча ярдәм сорыйм инде. Гадәттә мин җавабын таба алмаган сораулар булса, мөмкин кадәр ярдәм итәргә тырышам уенчыларга. Нинди дә булса ярдәмче сораулар аша, нинди дә булса ярдәмче фикерләр аша. Бу очракта инде үзең генә хәл итә алмаган сорау килеп туган очракта иң яхшысы киңәш инде. Киңәшләшү. Иң беренче гаиләң белән. Инде гадәттә гаилә белән хәл ителә алмаган мәсьәлә юк инде бу тормышта килеп туганы юк. Эштә вакытта аны менә тамашачы халык бер образда күрә. Һаман көләч йөзле, теге тормышта, гади тормышта ул бик җитди ул. Теге дөресен әйткәндә бик еш кына авырлыганың миңа төшә, мин аны сизәм, мин аны тоям. Менә мин аны һаман әйтәм, менә төшенкелеккә бирелергә дисәң, Рафилга беренче урынны биреп була. Үзен һаман ничектер дөрес бәяләми кебек миңа. Күп уйланып йөри башлый, сөйләшми башлый, хатын кызга ул яктан авыр. Артык үз-үзеңдә казынып, нәрсәгәдер теге төшенкелеккә бирелепме, мавыгырга да кирәкми дә торгандыр иде бәлки. Аллаһ Тәгалә үзе юлын күрсәтә, шарасын, әмәлен үзе насыйп итә бит инде. Әйе, менә шул уйлар ярдәмендә бу халаттан чыгып була. Һәм инде без аны чыннан да хәл итәбез. Шушы менә шушындый позитив уйлар белән. Менә шушы тормыш агышларында шулай әз генә күңел халатын кайсы якка үзгәрсә дә чамалап ала торган Илмираны насыйп иткән бит инде сиңа.
Шушындай кызыклы гына әңгәмә булды бүген сезнең белән. Һәм шушы әңгәмәбез, шушы тапшырылыш, шушы чыгарылыш мөхтәрәм тамашачыларыбыз сезгә дә гыйбрәтле дә һәм күңелегезгә салып куярлык матур уйлар белән бәйләнешле дә булыр дип өметләнәм. Безне караган тамашачыларыбызның да менә шулай кабызып җибәрүчесе һәм күңел халәтен аңлап яшәүчесе һәрвакыт янәшә булсын иде. Киләсе гаилә учакларының да. Ансын инде булыр, әлбәттә инансын. Аллаһ Тәгалә вакытын, җаен үзе күрсәтер. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә.